Бүген бүтін дүния мөселманнары исламдағы иң зур бәйрәм Ураза гаетен каршы алды. Демәк, Рамазан айы тамам. Таң беленгәнчтән башлап кояш офыкта югалганчыга кадәр ризыктан тыелып тору, начар гамәлләрдән саклану вакыты иде бу. Бүген Татарстанда меңләгән кеше мәчетләргә бәйрәм вәгазен тыңларга килде. Бу иртәнең иң матур мизгелләрен Фәйрүзә Мәҗитова туплады. Аллаһу акбар. Казан үзәген яңгыратып Иске Татар бистәсендәге Галиев мәчетеннән азан ишетелә. Быел да төп бәйрәм намазын 2 гасырлык тарихы булган борынгы гыйбадәт йортыннан мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин алып бара. Баштан ул Владимир Путинның мөселманнарга юллаган телеграммасын укыды. Ураза байрам обращает верующих к высоким духовным и нравственным ценностям ислама. Сердечно поздравляю вас с праздником Ураза байрам. Бәйрәм вәгазен тыңларга, намазын укырга килүчеләр бүген айрыуча күп. Алар иңгә иң куеп, дуга кыла, бердәм сафка гыйбадәткә тезелә. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Тәкъбирне кат-кат кабатлау Ураза гаетенә хас юла. Намазга килүче мөселманнар сафында президент Рөстәм Миңнеханов, хөкүмәт әгъзалары, министрлар, мөфти һәммәсенә Коръән асылларын җиткерә. Әгәр дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям күрсәткән суннаты буенча гамәл кылсак, иншалла, күп проблемаларыбыз, мәшәкатьләребез юкка чыга. Әгәр истигъфар кылсак, эй Раббым, мине гафу ит дип әйтсәк, бер-беребездән гафу үтенсәк, ләкин кайчак ул бик авыр була. Бәйрәм көнне кояш та иртәдән балкыды. Татарстанның барлык мәчетләренә өлкәннәр дә, яшьләр дә агыла. Гаилә мәчетенә килүчеләр эшкә сыймагач, намазны ишек алдында укыды. Рәхәтлек инде, җиңеллек. Тагын да пасар гыясын бәйрәмнәрне. Күңел тынычлыгы бирә шуга менә. Күңел тынычлыгы, рәхәт, җиңеләясең. Уразаны вискор эшендә тутырга кирәк түгел аны. Теге ашауны әзәйтер эшендә түгел, просто Аллаһ ризалыгы өчен. Шуннан да эштә чистарыну, паклану хисләре, шатлык, менә кояш та елмаеп тора, исселә түгел. Бәйрәмгә һәр елны килеп, бәрәкәт алып, шунда чиста җаным белән чыгам инде мәчеттән. Әҗер белән кабул итсен барыбызның да гыйбадәтләребезне, тоткан уразаларыбызны. Ир-атларның мәчеттән кайтуына һәр өйдә гаит коймагы төшә. Юласы шундый. Гөләс белән Рөстәм Әхмәдиевлар гаиләсендә гаитне табын янында каршылыйлар. Без улым белән мәчеткә барабыз, намаз укыйбыз. Аннары безнең кызлар тәмле коймаклар белән каршылыйлар. Безнең балаларыбыз күрүбезсә, алар да киләчәктә инде безнең кебек инде бергәләшеп уразалар тутырга ясын безнең гаиләбез белән. Бүген гаит намазларын республиканың 1000-нән артык мәчетендә укыдылар. Иң җитди сынауны узган мөселманнар 2нче Рамазанны көтеп яши башлый. Фәйрүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Президент Рөстәм Миңнеханов республика халкын Рамазан айы тамамлану Ураза гаете белән котлады. Күп милләтле республикабызда Ураза гаетенең күп гасырлык борынгы тарихы бар ди ул тәбрикләү телеграммасында. Казан, Болгар һәм башка мәчетләрдә бүгенге вәгазь аеруча тантаналы яңгырый. Зур ифтарлар, балалар бәйрәмнәре, мәдәни мәгърифәт чаралар уздыру матур гадәткә әйләнде. Анда катнашучылар саны ел саен арта бара диелә котлауда. Ураза бәйрәмендә Хак Тәгалә һәрберебезнең күңеленә иман нурын өстәсен, гаиләләрдә иминлек булсын дигән теләкләрен җиткерә президент.